Фома авылында әлеге мәсьәләне уңайлыкка хәл иткәннәр. Елга өстендә оештырылган хоккей тартмашыгын быел ниһаять чынлап торып ясаганнар. Агач бортлы ясалма безнең сыйфатын тәүге мәртәбә авыл җирлеге башлыгы кубогына оештырылучы район ярышларында сынап карарга булганнар. Шулай итеп, авыл тарихында беренче тапкыр Чулпан, Киекле, Кизләү, Яңа Иглай һәм Фома мәктәпләре командалары өр-яңа мәктәп шугалагында очрашты. Призда кубокларда гына түгел, бу инде чын мәгънәсендә балаларны кызыксындыру өчен оештырылган мероприятие. Хоккей ярышларына башка мәктәпләргә барырга мәҗбүр булган фомалылар күптәннән инде үзләрендә башка мәктәпләр спортчыларын каршы алырга хыяллана. Чулпан көрәшчеләре, Биләр озеро чаңгычылары белән данлыклы булса, Фома авыл мәктәпләре арасында хоккей буенча турнирларны кабул итүне традициягә кертмәкче була. Хәзер бар таләпләргә туры китереп ясалган яңа хоккей тартмачыгы булгач, монысы да көттермәс. Беренче уенда җиңгән Яңа Иглай командасы әгъзалары безнең сыйфатын бәяләргә өлгерде инде. Катык шаты инде, катыкта шей туры инде, беренче тапкыр монда китлек как инде. Уен тоже шады, соперниклар көчле дип кирәк, но барыбер без җиңеп чыктык аларны. Шугалакны рәсми рәвештә 27 декабрьдә генә ачсалар да, биредә төрле ярышлар үткәрергә дә өлгергәннәр. Авыл яшьләре дә аңа шатланып туя алмый. Кичке 10-га кадәр биредә укучылар хоккей уйный, тимер аяк ташуа. Каникуллардан мөмкин кадәр күбрәк файда алып калырга тырыша. Район мәгариф бүлегендә бөтен каникулларны чаңгыга бастырып, хоккей мәйданчыгында үткәрергә дигән девиз белән чыгыш ясаган иде. Һәм менә шуның белән инде без бөтен каникул планында төзедек, нәкъ шушы юнәлештә. Шөкер, безнең кыш каникуллар чорында погода безгә бу эшләрне башкарырга бик әйбәт мөмкинлек бирде. Ничә еллар буена булмаган бик матур һава торышы торды һәм шуңа күрә инде безнең һәр көнне планлаштырылган иде чаңгы прогулкалары. Бу эшкә безнең тартылдылар. 1-нче класстан алып 11-нче класска хәле барлык балаларда. Аңардан тыш әле безнең мәктәп база мәктәбе булып исәпләнә. Зирли һәм бик күп балалары монда килеп укыйлар. Һәм безнең һәр көнне мәктәп автобусы йөреп торды. Ул укучыларында биргә база мәктәбенә ташып аларга да чаңгы прогулкалары оештырырга мөмкинлек бирелде. Ярышларга килгәндә алар бик мавыктыргыч булды. Беренче уенда Иглайлылар җиңсә, икенче уенда Фомалылар 8-га 6 исәбе белән Кизләү мәктәбе командасын тармар итте. Һәркем ярышларның төп призлары өчен үз-үзен жәлләмәде, ә бүләкләр чынлап та саллы. Призлы урынга чыкканнар кубок һәм акчалата бүләк белән бергә хоккей экипировкасына да ия булачак. Бичластан уйратмаган инде Иглай мәктәбенә килгәч, анда укчы бар иде, саб безне рәттин уйнарга. Гел добиваться своих целей рәттин. Беренче урынга чыганак ятты. Кышкайда шуның өчен көтеп ала безне каникуллар хоккей уйнарга, турнирга занимаемся. Фонкка килдек. Безгә бигрәк ташады, тигез, туры. Кояшлы көн, дәртле җан атарлар, шамабыз, Фома авылы җирлеге башлыгы кубогына узган ярышларны кышкы каникулларның онытылмаслык хатирәсе итте. Хәер, саф һавада иртән кичкә кадәр спорт белән шөгыльләнү мөмкинлеге бар әле. 3нче укучы йөргә киләсе дүшәмбедән генә башлана.